Яратам йомшак көзне, Истанбулда хәзер нәкъ шушындый һава торышы, шуңа күрә әйдәгез бергә лук җыябыз. Көз булгач көзгечә булсын инде. Образымны шушы вельвет итәктән башлыйм. Истанбул ачык төсләргә бик бай, шуңа аның фонында югалып калмас өчен өстемә җитте яшел күлмәк киям. Үзебезнең кайдан килүебезне күрсәтергә онытмыйбыз, шуңа күрә милли бизәкләр тагабыз. Бу алкаларны миндә еш күрергә була, чөнки бөтен образларыма да, чәч төсемә дә килешәләр. Кулыма Истанбулга беренче килүемдә алынган йөзек киям. Ул менә шушындый кызыклы сурәтле. Багажым шикле булганга, үзем белән бар тик 2 пар аяк киеме генә алдым, шуңа бу юлы кроссовкада тукталам. Аксессуарлардан шулай ук яраткан база көрән сумкамны алам. Үзем белән тагын бер милли фишка, Юйокло брендының пилоткасын алып килдем. Килешерме, юкмы, соңыннан аңлармын. Әлегә әйдәгез киеп күрсәтәм. Бүген кичкә кадәр йөрергә җыйнабыз, шуңа өстемә авыр тренч урынына пиджак алу кулайрак. Гардеробымда иң яраткан әйберләремнең берседер. Нәтиҗәдә пилотканың бераз артыграк булуын сизеп, чәчне крабик белән генә кыстырып куйдым. Менә шушындый уңайлы ретро образ килеп чыкты. Нәрсәне үзгәртер идегез? Языгыз, мин киттем Истанбулны гизәргә.